Хәерле көн Татарстан, хәерле көн газиз милләттәшләр. Бүген 10 гыйнвар иртәсендә туры эфирда сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшыруыбызның иҗат төркеме безнең белән булган һәр тамашачыга күтәренке кәеф, уңышлы эш көне теләп кала. Бер акыл иясе яшәүебезнең теләсә кайсы мизгеле ул зур бүләк. Исегездә тотыгыз. Бу көн алмаштырылмый һәм кире дә кайтарылмый дигән. Шуңа күрә һәр көннең кадерен белик. 1920 елның 10 гыйнварында Милләтләр лигасы беренче сәяси халыкара оешманың беренче утырышы була. 1920 һәм 1946 еллар арасында 63 ил Милләтләр лигасы әгъзалары булып тора. 1996 елда Россиядә диңгез флоты башлыгы тарафыннан Россия Федерациясе хәрби диңгез флоты инженерларының хөрмәтләү датасы билгеләнә. Алар үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен 10 гыйнварда билгеләп үтәләр. Хәрби диңгез инженер-механика хезмәте тарихы 19 гасыр уртасыннан башланып, бүгенге көнгә кадәр дәвам итә. Шулай ук бүген 10 гыйнвар көнне имбир прәннегенең туган көне. Хәзерге вакытта имбир прәннеге үзендә бал белән имбирне берләштергән татлы ризык. Имбирнең тарихы борынгы Кытайга барып тоташа. Анда ул кагыйдә буларак дару сыйфатында кулланылган. Тапшыруыбызны бөек акыл ияләренең канатлы сүзләреннән башлаган идек. Дәвам итеп, Шәүкәт Галиевның да алтын сүзләрен искә төшерәсе килә. Нәсихәт дип исемләнгән шигырендә ул исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел дип яза. Рәшид Вахапов исемендәге Иҗтимагый татар мәдәнияте фонды мәшһүр шәхесләребезнең исемнәрен һич кайчан онытылмасын, каберләренә сукмак югалмасын өчен бик күп эшләр башкара. Татарстанның халык артисты, мәшһүр музыкант, баянчы Рамил ага Курамшинның якты истәлегенә багышлап, Вахапов фонды багышлау кичәсе Рамил Курамшинсыз дип исемләнгән концерт әзерли. Бу турыда тәфсилләбрәк Туры эфирда студиябыз кунагы Рәшид Вахапов исемендәге Иҗтимагый татар мәдәнияте фонды директоры Рифат Фәттахов сөйләр. Исәнмесез? Исәнмесез, хәерле көн. Рифат Әхмәтович, хәтерлим. Инде Рамил Курамшинның вафатыннан соң матбугат чаратысында сез шундый сүзләр җиткергән идегез. Максатыбыз Рамил Курамшинның зурлыгын, мәшһүрлеген, әһәмиятен аңлау һәм моны бүгенге көнгә дә һәм инде киләчәккә дә җиткерү. Менә бер ел узып та китте һәм сез хәйрия чарасы әзерлисез. Рәхмәт, менә сез бүген бу сөйләшүне бик матур сүзләрдән башладыгыз. Шәүкәт Галиевның исәннәрнең кадерен бел, үлгәннәрнең каберен бел дип сүз уңаеннан бу сүзләр инде кабатлап булса да 1962 елны Рәшид Вахапов вафат булгач, менә Рәшид Вахаповка багышлап әйтелгән сүзләр. Алар хәзер инде канатлы сүзләр, афоризм булып, фразалар киреп китте. Инде Рамил Курамшин дигәннән чыннан да узган елның 18 декабрендә Рамил абыйның вафат булуына 1 ел тулды. Һәм менә без шул датага багышлап инде бу күңелсез, моңсыз датага багышлап, Рамил Курамшин истәлегенә багышлап, Рамил Курамшинсыз 1 ел дигән кичә үткәрәбез. Ул 25 гыйнварда Чулпан мәдәният үзәгендә үтәчәк. Әлбәттә, 1 ел ул шәхеснең зурлыгын, бөеклеген аңлау өчен зур вакыт та түгел, чөнки тарихи шәхесләрнең, сәнгать өлкәсендәге шәхесләрнең әһәмиятен аңлау өчен билгеле бер вакыт аралыгы, билгеле бер дистанция кирәк. Әмма без инде Рамил Курамшинның зурлыгын, аның татар мәдәниятендә, татар сәнгатендә нинди зур урын тотканын болай да яхшы беләбез. Шуннан да Рамил абый ул безнең үзе бик тыйнак булса да, тыйнак дигәндә менә шундый бер күзәтү бар. Кайбер кешеләр исән чакта бик шаулап, гөрләп яшиләр бит, ниндидер бик зур исемнәр алалар, көн-төн аларның исемнәре яңгырый. Әмма вафат булгач алар юкка чыга, кичерәеп китә. Әмма ләкин шундый кешеләр була, алар тормышта бик тыйнак, бик шапырынмыйлар, бик кычкырынмыйлар. Әмма ләкин алар киткәч, алар зураеп китә. Biz onların zurluğunu şundan sonra anlayırız. Менә Рамил Курамшин нәкъ шундый шәхес. Ул тормышта бик гади иде, бик тыйнак иде, әмма ләкин аның зурлыгы менә хәзер көннән-көн күренә бара бит. Бу кичәдә безнең бик күп шәхесләребез катнаша, бик күп җырчыларыбыз, бик күп әлбәттә баянчыларыбыз катнаша, яшьләр катнаша. Аларга мин бик рәхмәтләр барысы бик теләп киләләр. Хәйрия дигәннән бу концертның бер максаты инде Рамил абыйны искә алу, Рамил абыйның тагын зурлыгын искә төшерү. Икенчедән безнең максатыбыз
Рамил Курамшинның кабрине ташта кую әйбет, аның исемен мәңгеләштерү, аның теге ядкарен кадерләп саклау, ул бит инде аның үзенең васыяте буенча туган ягында, Түбән Новгород өлкәсенең Кучкай Пожар авылында җирләнде. Һәм менә шул каберне кадерләп тотынуда без үзебезнең бер бурычыбыз дип табабыз. Әйе. Бик зур эшләр башкарасыз. Әйе, Рамил абыйның зурлыгын без аның кичәдә кабатлап әйтербез инде, ул безнең иң элек инде бөек баянчы, без аны иң мәшһүр, иң көчле татар баянчыларының берсе дип атай алабыз. Ул бик грамоталы баянчы музыкант, югары профессиональ дәрәҗәдәге музыкант, югары профессиональ дәрәҗәдәге баянчы. Аннары Рамил абыйның, мәсәлән, бөек Илһам Шакиров белән 20 ел бергә эшләве үзе генә дә күп нәрсә турында сөйли. Рамил абыйның исемен мәңгеләштерү, мирасын барлау буенча без киң кырлыш алып барырга уйлыйбыз, чөнки бу безнең намус эшебез әйбет. Менә күптән түгел генә без Аллага шөкер Рамил Курамшинның шәхси архивын үзебезнең фондка алдык әйбет. Һәм анда Рамил Курамшинның 2 баяны бар. Ул һәм шул баяннарның берсе менә 20 ел Илһам Шакировка уйнаган баян. Ул Илһам Шакировка гына түгел, ул шул хәтта Зифа Басыровага, Фәхри Насретдиновка, Әлфия Абзаловага, Хайдар Бигичевларга уйнаган, менә инде бөек шәхесләргә уйнаган тарихи баян ул бит. Әлбәттә, без хәзер аны уйлыйбыз, аның шәхси костюмнары да бар, шәхси башка әйберләре дә бар, бик күп язмалары да бар, бит. Әлбәттә, аны теге без инде архивын үзебезгә алдык, аны сез югалмасын дип, бүгенге көндә без аны динди музейларга тапшыру турында уйлыйбыз. Мәсәлән, аның туган ягынан бик сорыйлар. Казанда да безнең дәүләт музее бар. Мондый шәхесләрнең исеме дә, аларның бирасы да югаларга һич тә тиеш түгел. Бу ядкарлар һәр вакыт сакланырга тиеш. Һәм менә безнең телевидениеның алтын фондында да әлбәттә инде Рамил ага Курамшинның истәлекләре саклана. Әйдәгез әле шушы мизгелләрдә бергәләп тыңлап китик. Инде форсаттан файдаланып, Рифат Әхмәтович мин инде сорамый. Булдыра алмыйм бу турыда. Безнең бит әле Рәшит Вахапов исемендәге яшь башкаручылар фестиваленең дә быел 20 еллыгы. Әлбәттә инде 2024 ел башлангач, аңа да әзерлек башлангандыр. Рәхмәт. Безнең Сан яхшы беләсез, без сезгә бергәләп узган елның сентябрендә 20нче концерт сезонына старт биргән идек. Безнең 20нче концерт сезоны башланды узган елның сентябрендә. Без аны матур итеп башладык һәм без аны төгәлди быел 2024 елда Рәшит Вахапов фестиваленә 20 ел тула, апрель айында. Без аны Алла бирсә зурлап, булулап үткәрәчәкбез. Күптән түгел узган елның октябрендә без хөрмәтле президентыбыз, рәисебез Рөстәм Нургалиевич белән очрашу вакытында бу мәсьәләне күтәрдек. Һәм аңа ул бик зур рәхмәт, ул безнең фестивальгә бик югары бәя бирде һәм Вахапов фестиваленең 20 еллыгын зурлап үткәрергә кирәк диде. Һәм менә аның ярдәме белән, аның рөхсәте белән без быел Рәшит Вахапов фестиваленә багышлап әлбәттә бик күп чаралар үткәрәбез. Без теге төбәкләрдә, мәсәлән, Түбән Новгород, Уфа, безнең 27 март инде Уфа билгеле анда безнең гала концертлар була. Безнең Мәскәүдә әзерләнгән гала концерт, Түбән Новгородта әзерләнә. Әле башка чит илләргә дә чыгу турында уйлыйбыз, чөнки безнең максатыбыз чит илләргә дә чыгу. Мәсәлән, узган ел без бик матур, бик зур концерт бирдек Ташкентта, бик шаулап гөрләп үтте. Быел да безнең берничә ил булачак. Һәм инде безнең төп гала концерт көне дә билгеле, ул безнең 5 июньдә алда бирсә быел БКЗда булачак. Әмма буларга өстәмә рәвештә без быел махсус юбилейга багышлап өстәмә үткәрәбез яшь башкаручылар конкурсы. Ул безнең бит инде
bu konкурс татар эстрадасына, татар җыр сәнгатенә бик күп талантлар биргән конкурс бит. Без аны 2 елга бер үткәрәйдек. 2 елга бер. Әмма ләкин быел кабатлап әйтәм, ул тегени чираттан тыш дип әйтим, менә шул юбилейга багышлап без махсус конкурс үткәрәбез. Инде гаризалар кабул итүне без башладык 1 январьдан һәм без аны мартка кадәр кабул итәбез. Гаризаларны һәм апрель аенда без аның нәтиҗәләрен ясап, иң матур, иң көчләрен шулай ук кала концертта күрсәтербез. Быел да зур сәхнә турында хыялланган, яшьләребезгә мөмкинлек бар. Ишекләр ачык дигән сүз. Менә бит бер гаризалар кабул итү төгәлләнә, икенчесе башлана. Менә әйткән 31 декабрь көнне сезнең бит әле 4нче яңа татар җыры бәйгесенә гаризалар бирү тәмамланды. Менә беренче тәэсирләр. Инде карап тыңлап өлгердегезме, Рифат Әхмәтов? Без инде аларны тыңлыйбыз. Ул бит безнең өчен бик кадерле конкурс бит. Ул теге үз балабыз кебек бик кадерле әйбер. Без аларны тыңлыйбыз. Конкурс барышында уга дип, гаризалар килү барышында уга дип. Безнең экспертлар эшли, аларның бит документлар өйрәнә. Безнең 31 декабрьдә рәсми төстә ул төгәлләнде. Без инде хәзер менә соңгы көннәрдә без киләсе атнага инде безнең жюри утырышы башлана киләсе атнага. Бу көннәрдә без теге гаризаларны тикшерәбез. Аларның әле кайбер кешеләр безнең бит инде гаризалар тапшырганда да кайбер хаталар җибәрә, без аларга ул хаталарны төзәтергә мөмкинлек бирәбез. Без бу атнаныш әле техник эш дәвам итә гаризалар өстендә. Мәсәлән, кемдер җибәрә гаризасын, аның теге җыры файлы ачылмый бит, без әлбәттә аңа ул хатаны төзәтергә мөмкинлек бирәбез. Кемдер шалтырата, мәсәлән, мин 30 декабрьдә җибәрдем, килдеме дип, әлбәттә килеп җитмәде, ул почташа җибәргән әйеме. 30 декабрьдә без аларны да көтәбез. Мин уйлыйм, без бу атна ахырына инде техник нәтиҗәләрен ясарбыз, һәм киләсе атнан без инде рәсми төштә эксперт комиссиясе жюри утырышы башлана. Быелгы иң беренче нәтиҗә шундый. Быел килгән гаризалар саны әз генә азрак. Мәсәлән, узган елны 200 җыр килгән иде. Быел әле бүгенгә 168. 160. Ул да бик күп. Әлбәттә инде. 168. Ул инде теге менә техник хаталарны төзәтүне истә тотып, инде теге декабрьдә җибәрелгән гаризаларны истә тотып, ул каядыр бер 170-175 тирәсе булыр иде бит. Әмма ләкин быел аларның сыйфаты әйбәтрәк. Безнең елдан ел гаризалар диләрнең килгән җырларның сыйфаты арта бара. Безнең бит аннары максатыбыз да каядыр бер 10 җыр сайлап алу. Менә уйлап карагыз, 170 җырдан, димәк безгә иң әйбәт 10 җырны сайлап алырга була. Аларның сыйфаты, килгән җырларның сыйфаты елдан ел әйбәтләнә бара, чөнки саны үзегез дә күрәсез, чөнки бездә җиңгән җырлар инде хәзер алар хит дәрәҗәсендә, алар бик күп концертларны бизи, бик күп хәтта башка фестиваль конкурсларда да яңа татар җырында җиңгән җырлар, аларның программасын бизи бит. Без моңа бары тик сөенәбез генә, шатланабыз гына, чөнки безнең бит инде бу конкурсның, яңа татар җыры конкурсының иң төп максаты татар эстрадасын, татар җыр сәнгатен яңа сыйфатлы репертуар белән байыту. Инде безнең фестиваль конкурсының Димбакула гала концерты көне дә билгеле. Ул алда берсе 18 апрельдә гадәттәгечә пирамида концертлар залында булачак. Безнең менә хәзер максатыбыз безнең куелган инде 31 январь алла берсе без финал була конкурсны, соңгы тыңлаулар була Казанда, һәм шундан соң без җиңүчеләрне билгеләп, кадәр без әйтик, февраль, март, апрельнең уртасына кадәр гала концертка әзерләүче була. Чөнки ул бик җитди әйбер гала концертка әзерләнү, бигрәк тә безнең очракта бу бит инде өр-яңа җырларны сәхнәгә тәкъдим итәрлек дәрәҗәгә кирәк җиткерергә. Зур эшләр белән кайнап яшисез. Бу очракта әлбәттә инде сезгә сокланабыз, сездән үрнәк алабыз. Һәм инде ел башы безнең тамашачыларыбызга теләкләрегез дә бардыр, Рифат Әхмәтович. Теләкләр мин инде теге гел әйтәм, кешене яшәтә, кешене үсәргә мөмкинлек бирә, мәҗбүрияти бирә, мөмкинлек бирә, ул синең максатың булуы бит. Һәм шул максатка тугры булып калу.
тугры булып калу. Менә мин дә безнең һәркемгә һәрвакыт шуны телим, сезне хыяллар яшәтсен, максат яшәтсен. Ул хыялдан, максат ул хыялдан туа бит. Башта хыял була, аннары максат була, аннары конкрет эш була. Менә шул хыялларыгыз, максатларыгыз тормышка ашсын дип әйтү генә ул бик җиңел бит. Әмма ләкин шул хыялга, шул максатка бер вакытта да хыянәтләр ярамый. Ягъни шул максатка тугры булып, шуңа ирешү өчен һәр даим эшләргә кирәк. Һәр даим эшләсәң, ул максатка ирешеп була. Бик матур теләкләр, бик зур рәхмәт бүгенге тәкъдимне башлаганыгыз өчен. Без исә тапшыруыбызны 3нче Яңа Татар җыр бәйгесендә җиңеп чыккан җыр. Бүгенгесе көндә инде хит җыр белән тәмамлыйбыз. Иртәгә кабат очрашырбыз. Сау булыгыз. Min sinen